Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Игілік жерде ятмас, Илгиз Исламов район хастаханасына 9 миллион сумнан артық жиһаз алды. Бірдәмлік білән күчле біз, махсус хәрби операциядағы хәрбиләргә 20-нче тапкыр ярдәм узатылды. Эшкә бирсәң шын күңел, мәктәп укучылары җәйге каникулларда акча эшләргә тырыша. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Узган ел Илгиз Исламов район хастаханасына эксперт класслы УЗИ аппараты алып бирде. Аңа кадәр дә ул кислород концентраторлары, хирургия инструментлары, ФГДС үткәрү өчен эндоскопик аппарат һәм башка кирәк-ярак белән тәэмин иткән иде. Быел хастаханәгә 9 миллион 500 мең сумлык җиһазлар алып биргән. Районның баш табибы Дамир Сөләйманов яңа медицина җиһазларын район башлыгы Альберт Хуҗинга һәм Илгиз Исламовка гамәлдә күрсәтте. Илгиз Исламов ярдәме белән лабораториягә канны тикшерү өчен биохимик һәм гематологик анализаторлар алынган. Алар канга гомуми һәм биохимик анализ ясау мөмкинлеген бирә. Кан салганда кулланылучы плазманы суыту җайланмасы һәм тромбомиксер да алынган. Хатын-кызлар консультациясына гинекологик кресло алганнар. Заманча креслоның уңайлы булудан тыш башка өстенлекләре дә бар ди табиблар. Стоматология кабинетында яңа кресло булган. Яңа креслоның стоматология хезмәтләр спектры күбрәк һәм уңайлырак. Физиотерапия кабинеты да яңа җиһазларга баеган. В рамках благотворительности закупил нам в сентябре прошлого года ультразвуковой аппарат экспертного класса. И вот буквально недавно, в первом квартале этого года, мы приобрели огромное количество медицинской техники за счет средств общей стоимостью 9,5 миллионов рублей. Хотелось бы поблагодарить нашего Ильгиза Акича за его трепетное отношение к системе здравоохранения нашего района. Мөмкинлектән файдаланып, баш табиб абортка кадәр консультация кабинетында күрсәтте. Әлеге бүлмә булачак әниләр белән сөйләшү өчен эшләнгән. Максат абортларны булдырмау һәм демографик ситуацияны уңай хәл итү. 10 мең кеше тора, бөтен Месхем районында 20 мең кеше тора. Но аның бөтенесе Чаллыга бара алмый, Казанга бара алмый. Анда барырга да кирәк түгел, кайыр вакыт тик барып кайта. Менә монда Месхемдә үзебездә шулык кан анализын бирсә, шулык ката үтсә, шулык УЗИ аппаратында, яхшы аппаратта, шулык ашказанын каратса, шулык йөрәген яздырса. Аның бит күбрәк кешенең ширендә шиге була. Менә шунда врачка килеп аппарат белән карап, шиген бетереп җибәрәр икән, кеше яңадан терелә башлый. Аның хыялы иде. Ярдәм итәргә больницага, чтобы сезнең кулыгызда инструмент булсын, үзебезнең райондагы кешеләргә ярдәм итәргә. Шуңа күрә әкрен генә адым артыннан адым без инде аны Илгиз Акич ярдәм итеп бара. Район башлыгы заманча җиһазлар халыкка озак хезмәт итсен дигән теләкне җиткерде һәм медицина хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Сезгә иң мөһиме исәнлек, саулык, күтәренке кәефләр белән матур итеп шулай алмашып бергә матурына эшләп районыбызда яшик. Рәхмәт сезгә барыгызга. Баш табиб Илгиз Исламовны Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләде. Римма Абзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Контракт белән хезмәт итүчеләргә түләүләр күләме артты. Хәзер 700 мең сумга кадәр акчалата түләү алырга мөмкин. Бу көннәрдә Татарстанда яңа батальон туплана. Батальон турында Рауил Мөэминов материалы. Татарстанда Батыр исемле яңа батальонга сугышчылар җыя башладылар. Республика батырларын җыю узган атнада башланган иде. Җыю инде 1 июльдә төгәлләнәчәк. Основными задачами стрелкового батальона «Батыр» это поддержка военной полиции, охрана и удержание освобожденных территорий. Татарстанның Алга һәм Тимер 2 легендар батальоннары кебек Батыр да нигездә татарстанлылардан формалашачак. Әмма аңа республикага килеп хәрби хезмәткә килешү төзегән илнең башка регионнарында яшәүчеләр дә керә алачак. Одним из основных критериев отбора это первое возрастные ограничения, это вы граждане до 50 лет. Это первое. Также отсутствие судимости и социально опасных заболеваний, такие как ВИЧ, СПИД, гепатит. Килешү төзүчеләргә түләү миллион сумга кадәр җитәчәк. Хәрби операциягә китәр алдыннан бар китүчеләр дә кием һәм башка кирәк-яраклар, йокы капчыгы, келәм һәм аптечка белән тәэмин ителәчәк. Бу атнада батырларның беренче төркеме Самар өлкәсенә хәрби әзерлек узарга китәчәк. Андалар атарга да беренче медицина ярдәме күрсәтергә дә өйрәнәчәк. Хәрбиләр хезмәтне Донецк һәм Луганск өлкәләре территорияларында узачак. Татарстан батальонга шеф ярдәме күрсәтәчәк. Фәридә Ганкинова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.
Махсус хәрби операцияда катнашучыларга халык та ярдәм итә. Район халкы бу мәсьәләдә бик актив. Хәрбиләр өчен махсус киемнәр тегәләр, маскировка шелтәрләре үрәләр, өй тукмашы әзерлиләр, яшелчәләр киптерәләр. Госпитальдә дәваланучылар өчен махсус киемнәр дә тегәләр. Кемнең кем икәнлеге авыр чакта беленә диләр. Районыбыз авылларында яшәүчеләрнең бер-берсе белән ярыша игелек кылуы күңелне сөендерә. Бу атнада хәрбиләргә 20нче тапкыр ярдәм сатылды. Мәлләтамак мәдәният йорты складын хәтерләтә. Биредә төргәкләр, тартмалар, каплар тезелгән. Барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен. Дарнет оласында аның определенный размерлары бар инде, кисәсең. Һәм менә шундый специальный гель бар, концентрат. Шуны 2 мл менә моңа соласың. Солып, бәләкәй пакетикка тутырасың менә. Аңа әзгенә су тамызгач, ул күбекләнә. Шушының белән тәнне сөртәсең дә. Һәм икенче катка менә шушындый вафельный полотенцелар китерделәр дә, шуларны кисеп, бу сөртенгәч сусыз инде жууну дип атала. Моның белән сөртенәсең. Райондашыбыз Зөһрә Мансурова хәрбиләр өчен аптечкалар әзерләргә ярдәм иткән. Медикаментлар тутырылган 20 аптечка махсус хәрби операциядә катнашучыларга озатылды. Мөслим гимназиясе укучылары махсус беләзекләр үргән, җәлил бистәсеннән киптерелгән ашлар әзерләп китергәннәр. Мәсәлән, менә бу комплектта 5 төрле аш һәм берсе бутка. Аннан соң өстәгәннәр монда чәй һәм кофе. Һәрбер ашның, һәрбер яшелчәсе пешереп киптерелә, итенә хәтле пешереп киптерелә һәм вакуумный упаковкага, бу юлы зип пакетка тотканнар, менә шулай упаковка ясала. Бу бер кешелек менә. Бер 5-10 минут кына куйнатып алсалар, әзер итле, туклыклы аш. Без бүген ярдәм итәргә килдек. Үзебезнең солдат егетләребезгә гуманитар ярдәм иткән әйберләрне төяшәбез. Без инде уку вакытында укучылар белән хатлар яздык, әзгенә булса да әйберләр ясадык, аларны җибәрәбез. Безнең егетләребез исән-сау гына хезмәт итеп кайтсыннар, әти-әниләр янына, тормыш иптәшләре, балалар янына. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга күбрәк исемләнгән посылкалар, адреслы ярдәм узатыла. Госпитальләргә дә ярдәм оештырыла. Дару препаратлар, урын җир әйберләре җибәрәләр. Ярдәм итүче егетләр аларның һәрберсен адресатларына тапшырырга тырыша. Шуны белеп, күрше районнарда яшәүчеләр дә газизләренә посылкалар җибәрә. Моннан тыш, Лисичанскида яшәүчеләргә дә гуманитар ярдәм сатыла. Соңгы барганда, үзем барганда без инде чакмак егете белән таныштык. Ярдәм белән ю машинасы ителгән, бик әйбәт җиһазланган. Ул сөенгән, 1-2 атна эчендә ул инде мине галәгеп шортлады. Сөенәбез, алар бөтенесе дә исән, но машина инде бик шундый таушалган дип әйтегәндә, менә аның машинасына тәгәрмәчләр, ишекләр, анда ходовойга бөтен кирәк-яраклы бөтен запчастларны шулай җибәрәбез без. Махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбызга ярдәм итәргә теләүчеләр медикаментлар, чәй тәмнәре һәм башка кирәк-ярак китерә ала. Егетләр татарча җырлар яздырылган флешкалар да сорый. Госпитальгә урын җир әйберләре кирәк. Беренчедән ризык, икенчедән медикамент, беренчедән медикаментлар, жгутлар, аннан матайлар, чөнки хәзер бик көчле технология, магнитны чәчеп итәләр дә машиналар эләгә магнитны. Шуңа матайга эләкми. Менә матайлар алып барабыз күбрәк. Маскировка сеткалар, квадрокоптерлар, тепловизорлар, аны бөтенләй бер дә кирәк. 1800 км без фронт сузылган, шуның һәрбер ноктасында үзебезнең кайда мөстимитләре, анда һәм мөстимиләр түгел, бөтен Татарстан, Башкортстан, Оренбург егетләр барса, безнекеләр алар шарашып әйберләрне бирәбез кулларына һәм ул шатлыклы мизгелләрне бер нәрсә алыштыра алмый. Ярдәмнең олысы яки кечесе юк. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга кирәк-ярак затканда, посылкаларны, капларны төягәндә дә ярдәмгә ихтыяҗ бар. Бу эштә гадәттә район хакимиятендә эшләүчеләр, спорт оешмаларында хезмәт куючы егетләр һәм волонтерлар булыша. Тик кеше күбрәк булганда эш тизрәк һәм җиңелрәк башкарыла. Күмәк көч, таулар күчерергә сәләтле. Бердәм булыйк, райондашлар. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Узган якшәмбедә барча мөселманнар Корбан гаетен бәйрәм итте. Районыбыз мәчетләрендә дә Корбан гаете уңаеннан чаралар узды. Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә узган бәйрәмдә Гөлназ Җәлилова катнашты. Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд. Иртәнге сәгатьләрдә Мөслимнең Җәмигъ мәчетендә энә төшерлектә урын калмаган иде. Төп чаралар шушында узды. Биредә бәйрәм намазы, Коръән аятлары укылды, вагаз сөйләнде. Бәйрәм намазына килүчеләр өчен мәчет ишек алдында чәй табыны әзерләнгән иде. Безгә инде Аллаһ Тәгалә шуша ураза бәйрәмнәрен бирде, Корбан бәйрәмнәрен бирде. Һәм җомга бу безнең мөселманнарның иң олы бәйрәмнәре дип атала.
Шуңа күрә дә туганнарым, үзебезнең динебездә нигатык, саклык, сәламәт булык, исән сау булыгыз барыгызда. Это семейный праздник. Все Курбан Байрам, Баран Режи, это все отмечают все мусульманский район. Мы отмечаем вместе с гостями, дети, внуки, все приехали отмечать Курбан Байрам. Всех поздравляю еще раз с праздником Курбан Байрам. Төштән соң Корбан гаете өчен гаилә бәйрәменә әверелде. Кунакларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни үсеш буенча урынбасары Марина Бәдретдинова сәламләде. Без бүген инде менә иртәдән безнең мәчетләребездә инде вәгазьләр укыла, Корбан гаете намазлар укылды. Шуннан соң инде корбаннар чалынды. Шул корбаннарыбыз кабул булсын, теләкләребез кабул булсын, дуаларыбыз кабул булсын. Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбыздан разый булсын. Мөнир Хәзрәт Бурханов Муслим мөхтәсибәте исеменнән бәйрәм тәбрикләвен җиткерде. Корбан бәйрәме ул Аллаһ Тәгаләнең бәйрәме. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән зур бәйрәм. Һәм шушы бәйрәм белән котлап, Муслим мөхтәсибәтеннән İlgiz Hazretimiz zor selamların izgi yerlerden Mekke yerlerinden selamların jitkirdi. Şora балаларның чыгышлары белән дәвам итте. Sıratallazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Яшьлек стадионында кызлар һәм малайлар өчен аерым мәйданчыкларда төрледән-төрле кызыклы уеннар оештырылды. Бүгенге көн шундый бик матур, бүген бик күңелле бәйрәм. Менә шундый матур Курбан гаете бәйрәме оештырганнар. Бик күңелле, барлык балалар да, барлык килгән кунаклар да бик шат. Бәйрәм бик күңелле, үтә төрле ярышлар бар. Кызу булса да балалар бик сөенеп бүләкләр җыйды. Соңыннан барлык кунаклар Курбан итеннән пешерелгән пылаудан да авыз итте. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Укучыларның сагынып көтеп алган җәйге каникуллары башланды. Балалар арасында ялларын эшләп уздыручылар да аз түгел. 14 яшьтән 18 яшькә кадәр укучылар килешү нигезендә район оешма предприятиеларында хезмәт куя. Күпчелеге төзекләндерү һәм яшелләндерү үзәгендә эшләргә теләк белдерә. Эш бирүчеләр балаларның эшеннән канәгатьме? Шул хакта Фәрида Гайнетдинова репортажында. Хезмәт килешү белән эшләүче укучылар Кояшлык ял паркында, Муслим үзәгендә һәм башка паркларда хезмәт куялар. Балалар агач куакларга, чәчәкләргә су сибәләр, чубутыйлар, тирә-юнны чистарталар. Балалар бүтән җирдә дә безнең эшлиләр. Чубутыйлар, су сибәләр, безнең белән бергә чәчәкләр утырттылар. Сабан туйга әзерлеккә бик нык булыштылар. Менә шушы бүтән үзебезнең бүтән муслимебез буйлап чүпләр җыялар, тәртип сакларга булышалар безгә. Үз хезмәтләре белән җирлегебезнең чисталыгын булдыруга зур өлеш кертә алуларына укучылар үзләре дә сөенә. Аларның эшеннән өлкәннәр дә бик канәгать. Безгә инде һәр елны муддия шушлай мәктәп укучыларын эшкә бирә инде. Менә безнең Алсу дигән кызыбыз былтыр да эшләгән иде, быел да эшли. Үзе дә безне яратты, менә мине яратты инде. Менә шушы администрациянең алгы якларында, арткы яктарында гел шул Алсу дигән кызыбыз тәртиптә тора инде. Мин аның эшеннән канәгать. Нинди эшне кушам икән, шул хәтле җиренә җиткереп матур итеп эшләп куя. Яшь булса да, мин аның эшләгәненә сокланам. Я из Казани, я здесь работаю уже 2-й год. В МУБИО мне очень нравится, потому что я познакомилась со многими подростками из Муслимова, также со многими работниками администрации также. И, в общем, мне тоже нравится эта работа. Мне здесь нравится, комфортно и все хорошо. Муслим урамнарын бизәп, һәр вакыт матур булып торучы чәчәкләр, яшел зоналар һәр кемнең күзен иркәли. Шушы матурлыкны һәм чисталыкны тудыруда хезмәт куючы балаларның хезмәтләренә игътибарлы һәм мәрхәмәтле булсак иде. Һәр беребез тирә-юнны чүпләмичә, чәчәк куакларны өзгәләмичә генә саклана белик. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагере 1 еллык ялдан соң балаларны кабул итте. 10 июнь көнне лагерның беренче сменасы эшли башлады. Беренче төркемдә 60 бала ял итә. Беренче сменаны ачу тантанасында коллегаларыбыз да катнашты. Лагерның беренче сменасы ачылу тантанасына килгән кунакларны балалар шатланып каршы алдылар. Чарада район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова һәм район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина катнашты. Сезне һәр берегезгә дә интелибез шушындый матур итеп ял итәргә, әти-әниләрегезгә инде борчылмыйча, шушы сезнең өчен
мындағы болған тәрбиешілеріне инде сойлап алганнар, алар өчен балалар өчен борчылмыйча матур итеп үзегезгә дә ял итәргә. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина да балаларга күңелле яллар теләде. Вожатый булып эшләүче укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ялларыгыз матур, файдалы үтсен. Апаларыгызны, абыйларыгызны тыңлагыз, үзегезне саклагыз, бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз һәм һәр вакыттагыча әти-әниләрегезнең иң тәүфиклы, иң акыллы, иң бәхетле сабыйлары булып үсәргә язсын. Лагерьда бүген 6 вожатый хезмәт куя. Алар балаларның ялын төрле кызыклы чаралар, бәйгеләр һәм уеннар белән тагын да баеталар. Бүгенге көндә лагерьда 2 отряд эшли. Бу отрядта 60 бала. Сәламәтлекләрен ныгыталар. Лагерь барлык персонал белән тәэмин ителгән. Отрядларда вожатыйлар эшлиләр. Ашату яхшы оештырылган. Медперсонал эшли. Кадрлар белән тәэмин ителгән лагеребыз. Лагерьның ачу тантанасы балаларның җыр-биюләре, командаларның чыгышлары белән үрелеп барды. Лагерьга килүләренә берничә генә көн үтсә дә, биредә ял итүче һәр бала үзенә яңа дуслар, кызыклы шөгыльләр тапкан. Наш девиз – мы, ребята, непростые, наша удаль сил полна. Мы рисковые, шальные, мы, ребята, крутизна. Минем инде монда 2 игезәк кызым һәм улым, 3 балам да монда. Аларга бик тә ошый. Килү белән инде әйтәм, әни килеп алды без интерләрдә дигәнем, шалтыратучы да булмады. Үзем хәлләрен белдем. Балаларга гомумән бик тә ошый. Ашау әйбәт, балаларга бик күңелле. Силы нужно набирать ашарга. Һәм ашаулары бик тәмле. Аннарсын обед ашыйбыз. Тихий час була, сагать 1-дән 3-кә хәтле. Анда без үзебезнең эшләрне эшлибез. Беренче ел гына булгач, миңа бу бик күңелле булды. Һәм һәр көнне торгач рәхәт. Я приехала из Муслимова первый раз в лагерь. Было сегодня открытие, мне очень понравилось. Очень прикольно станцевали. Спели девочки, очень красиво. Готовились, очень красиво стало. Мне нравится. Лагерьда ял итүче һәр баланың йөзендә бүген бәхетле елмаю балкый. Күзләрендә шатлык шаткылары ялтырый. Бары үзенә рәхәт булган һәм ошаган җирдә генә балалар шулай бәхетле елмая һәм эшкерсез көлә ала. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевизиясе. Авыл кешесе гадәттә йорт янындагы бакчасында күпләп бәрәңге үстерә, аны терлек, кошкырт симертү өчен тота. Хәзер исә эре мал тотучы да, күпләп кошкырт асраучы да елдан-ел кими. Әллә никадәр бәрәңге үстерүнең хаҗәте дә юк. Сата башласаң очсыз. Ә менә Мөслимдә яшәүче Зөһрә һәм Альфис Разыевлар бәрәңге урынына җиләк үстерергә карар кылган. Шул хакта тулырак халдагы сюжетта. Зөһрә һәм Альфис Разиевлар җиләкне 4нче елын үстерә. Бәрәңге бакчасы моның өчен бик кулай дип саныйлар алар. Кояш та, җил дә җитәрлек биредә, җире дә уңдырышлы булган. Кышта мин җиләкне инде Шаллыдан бер 20 төп сатып алып кайттым да инде. Гигантелла дигән сорт инде бу. Бәләкәй бакчада гына үрчеттем инде. Яңадан соң үрчегәч олы бакчага да утыртып карайсым килде инде. Олы бакчага да бик күп итеп утырттым да, шуннан китте инде үсеп. Тагын кызыгып, тагы шулай ниттем инде, суздым инде бәрәңге бакчасына инде. Ауру, хәлсез үсемлекләрне төпләп торалар, әмма аурулардан бер нәрсә дә сипкәннәре юк. Химик препаратлар кулланмыйлар. Ашламага килгәндә инде мал тизәген ашытып, шулай итеп сибәбез инде. Лейка белән бер устанок булган. Лейка белән сибәләр, балалар шулай лейка белән сибеп йөриләр инде. Яз көне ашларга кирәк инде, яз көне ашлайм инде җиләкләрне. Берничә рәт арасында сарымсаклар да күренә. Аны корткычлардан, гөмбә авыруларыннан саклау өчен эксперимент рәвешендә утыртканнар. Кошлар зыян китермәсен өчен карашкылар куйгалыйлар. Җәйге эсселәрдә җиләкләрне сугаралар. Үрчетү өчен үсентеләрне Зөһрә Разыева үзе әзерли. Үрчетү өчен инде мыекны җибәрәбез инде, шул мыектан үсентегә әйләнә бит инде беренче үсенте. Ана шунысын алып утыртырга кирәк инде. Ана шул үсентедән соң тагын кабат киткән, ужаның әйбәт булмай инде. Ана шул беренче үсентесе әйбәт була инде, үрчетеп җибәрер өчен инде. Баллы һәм сусыл җиләк үстерүнең сире яхшылап сугаруда һәм кояш белән җилнең җитәрлек булуында икән. Уңышны 2 көн саен җыеп торалар. Шул рәвешле ай буена күңелле мәшәкатьләр белән яши гаилә. Алдагы елларда башка төрле сортларны да сынап карарга уйлыйлар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Бүгінгі шулар алда сезне бүлеккә жер тапшырылып кете. Бездән айрылмагыз.